Зешикер агрофирмасы кырларында Ягуар комбайны силыска кукуруз ура хужалыкта бу культураны 800 гектарда үстергәннәр. Биредә кукуруз орлыкка игелә, калганы тирлек азыгы өчен салына. Безнең алда куелган задача 500 гектар күләмендә җыеп алырга кукурузны насилыз, аннары 300 гектар зернога каралган. Шуңа эш башкарылачак Ягуар 870 маркалы комбайнга перевозкада 12 единица хәтле трактор МТЗлар каралган. Урылган кукурузны МТЗ тракторында тәҗрибәле механизатор Сабирҗан Рәхимов ташый. 20 елдан артык ул авыл хуҗалыгында хезмәт куя. Тырма башыннан башлап, көзгә хәтле техникада инде без. Тырманы бетерәбез, чәчүен чәчәбез, синасын алабыз. Кукурузда керештек менә. Кукурузда бетерсәк алабызса тынычланабыз инде. Менә погодаларына берсен техника батылмасын, үзебез сәламәт булыйк. Район кырларында быел кукуруз яхшы үскән, шәкәне дә мулдан ди белгечләр. Барлык мәйданнарның 1933 гектары силос өчен үстерелде. Алар тирлек азыгы буларак базларга салына, ә 1468 гектардагы кукуруз орлыкка игелгән. Анысын махсус саклау урынына озаталар. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.